Саумысыз сәнгать сөючеләр. Табигатьнең иң матур мәле яз җитте. Бар табигать, тереклек, кешеләр, олылар да, кешеләр дә яз килүенә шатлана. Иң саф хисләр, изге тойгылар, уен көлке, җыр, дәртле бию балаларга хас. Район смотрлары лауреаты Динар Ханнанов җырлый. Рейс Ханнанов музыкасы, Әбүзәр Зарипов шигыре, саумысыз авылдашлар. Saumısız avuldaşlar, sizge şahırdı yazmışlar. Şahırdı kırlar, şişmeler, şahırdı xəttə taşlar. Ağalını sağındı, ko'ngilində sağışlar. Saumısız, saumısız, saumısız avuldaşlar. Ağalını sağındı, ko'ngilində sağışlar. Saumısız, saumısız, saumısız avuldaşlar. İsən bul deyib şeğib gittim adam baban kirində. Bugün gedək sağlıq qaytam qayağına bassam da. Ağlını sağındı, ko'ngilində sağış var. Saumısız, saumısız, saumısız avuldaşlar. Ağlını sağındı, ko'ngilində sağış var. Saumısız, saumısız, saumısız avuldaşlar. Алида Мөхәммәтҗанова кеше яшьтән үк җырга гашыйк. Әтисе катнашкан бер генә концертында карамый калдырмый, аңа үзенең бәясен бирә. Татар халык җыры Ал Зәйнәбем җырлый Алида Мөхәммәтҗанова. Bahçamdaki güllerimnin damarları birdine şu Zeynep'im, ol Zeynep'im, gül Zeynep'im, rahat etsin ceylenim. Ol Zeynep'im, gül Zeynep'im, rahat etsin ceylenim. Havadağın yıldızlarını nigedir sonamadım. Şu Zeynep'im, o Zeynep'im, gül Zeynep'im, rahat etsin ceylerim. O Zeynep'im, gül Zeynep'im, rahat etsin ceylerim. Kusiyetim yüzlerini duygançı koramadım. Şu Zeynep'im, o Zeynep'im, gül Zeynep'im, rahat etsin ceylerim. O Zeynep'im, gül Zeynep'im, rahat etsin ceylerim. Республикада үткәрелгән гаилә смотрлары лауреатлары Айнур һәм Илнур Мулла Галиевлар, татар шаян биюе әтәчләр.
Балаларда әти-әнигә булган мөхәббәт кеше бишек җырыннан биреләдер мөгаен. Андый балаларның берсе Линар Ханнанов. Аңа бигрәк тә әтисе иҗат иткән җырлар ошый. Рәис Ханнанов сүзләре һәм музыкасы, Ярмәкәй шишмәләре. Җырлый Линар Ханнанов. Ярмәкәйнең шишмәләре шылтырап агып кына, шишмә моңнары тарала, тауларга куна-куна. Ярмәкәйнең шишмәләре күп, сулары алтыны диләр, саф шишмәдәй пак күңелле, ярмәкәйлеләр диләр. Ярмәкәйдә шишмәләре күп, сулары алтыны диләр, саф шишмәдәй пак күңелле, ярмәкәйлеләр диләр. Ярмәкәйнең шишмәләре, йөрәгем янулары, кызларының вафа-ватлап, суларга барулары. Ярмәкәйдә шишмәләре күп, сулары алтыны диләр, саф шишмәдәй пак күңелле, ярмәкәйлеләр диләр. Ярмәкәйдә шишмәләре күп, сулары алтыны диләр, саф шишмәдәй пак күңелле, ярмәкәйлеләр диләр. Ярмәкәйнең шишмәләре ашыгып агып кына, шишмә сулары тарала, таралмай сагыш кына. Ярмәкәйдә шишмәләре күп, сулары алтыны диләр, саф шишмәдәй пак күңелле, ярмәкәйлеләр диләр. Ярмәкәйдә шишмәләре күп, сулары алтыны диләр, саф шишмәдәй пак күңелле, ярмәкәйлеләр диләр. Саф шишмәдәй пак күңелле, ярмәкәйлеләр диләр. Күпшәнәй 8 еллык мәктәбенең кызлар җыр ансамбле чыгыш ясый. Удмурт халык җыры Балкый кояш. Учка мошора, зубрись водоне, учка мана синьоса, учка мусо тугане, учка мана синьоса, учка мусо тугане. Тугане, тугане, мусо тугане, мутоне яратишко, мусо тугане. Тугане, тугане, мусо тугане, мутоне яратишко,
Лилия Галеева 10 класста укый. Хыялы мәдәният хезмәткәре булу. Ул биергә ярата. Авылга килгән концертларны һәрберсен карап барып, биюләрне үзаллы өйрәнә. Марый халык биюен карагыз. Лилия Галеева башкара. Спартак урта мәктәбенең Миләш җыр ансамбле кызлары барысы да диярлек музыка мәктәбендә укыйлар. Ансамбль башкаруында Степанов музыкасы, Асмушкин шигыре, рус самоварлары. Самоварами гордимся, с ними жить да нету жить. Вечерком всегда садимся, с крендельком чаек попить. Самовары русские, руки мастеров искусные, и поют и пышут жаром наши чудо-самовары. Самовары русские, самовар венчает праздник, собирает круг друзей. Из напитков самых разных людям чай всего милей. Самовары русские, руки мастеров искусные, и поют и пышут жаром наши чудо-самовары. Самовары русские, чаем мы гостей встречаем, самоваром не стареть. И когда напьемся чаю, песню хочется запеть. Самовары русские, руки мастеров искусные, и поют и пышут жаром наши чудо-самовары. Самовары русские. Удмурт халык җыры Йолдызлар. Күктә күпме йолдыз бар, саныйм әле, дип җырлый Сирена Гуляева. Поезд кошке келді, воз йосты, ворзат йосты, пенялдыры орче, гажаны өйна шыкты, көня-көня кизили оз, көня-көня малпан йоз, көня-көня чебер биоз, куцез бар йоз.
İdel буйы көйләре. Башкаралар Залетова Валера, Сергеева Лена. Иске Турай урта мәктәбе укучысы Илшат Валеев үзе җырлар яза, өздереп уйный, матур итеп җырлый. Хәзер ул безгә үзенең язган җырын җырлый. Туган авылым Турай. Матуррак җирләр, иске Турайдан да ямлы авыллар. Тик югандагы дашы гүзәлек буйлар, шымырт баланы үскән яшел болыннар. Тик югандагы даш гүзәлек буйлар, шымырт баланы үскән яшел болынар. Сәхрәләрнең былбыл тавышлары чакыралар мине яшьлек хисләрем. Турай, иске Турай, онытылмас бугай, тәүге мәхәббәтем, айлы кичләрең. Турай, иске Турай, онытылмас бугай, тәүге мәхәббәтем, айлы кичләрең. Яңгырлар яуса да, мин кайтырмын сиңа, сагынып Турайым. Сөйгәннәр кырдаш ярларына, басып җырлый сиңа, иске Турайым. Сөйгәннәр кырдаш ярларына, басып җырлый сиңа, иске Турайым. Басып җырлый сиңа, иске Турайым. Басып җырлый сиңа, иске Турайым. Эльвира Хафизова әле 3нче класста гына укый. Хәзер аның башкаруында башкорт халык биюен карагыз.
10 март урта мәктәбенең 6 класс укучысы Евгений Алексеев җырлый. Добрынин музыкасы, рәссам сүрәтләре. Когда с приходом вечера сон погружается в музей, картины старых мастеров, бывает грустно без людей. Им трудно время коротать под заунывный плач ветров и начинают вспоминать, своих великих мастеров. Воспоминания позови, и в дом художники войдут, и мне назло порой в любви богатства им не нажил труд. Но счастье с горем пополам был каждый разделить готов. О них рассказывают нам, о них рассказывают нам картины старых мастеров. Картины старых мастеров. Спасибо вам за то тепло, что с вами из других веков до века нашего дошло. Длинна дорога у людей, а век тревожен и суров, и помогают быть честней, и помогают быть честней картины старых мастеров. Ә хәзер Түбән Олы Юлга 8 еллык мәктәбенең Чуаш бию ансамбле чыгышын карагыз. Картины
Ярмәкәй урта мәктәбенең халык уен кораллары ансамбле уйный. Татар халык көе Балан, башкорт халык көе Якуб. Ә мин сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, хушлашам. Сау булыгыз.